الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلы тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Biz гарәп графикасы белән танышуыбызны һәм бөек Qur'ани Кәрим язылган телдә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'an китабын укый башларга һәм Qur'анның санап бетергесез бәрәкәтенә ирешергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: Сезнең арагызда иң хәерлегез Qur'анны өйрәнүче һәм аны башкаларга да өйрәтүче. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям йөрәгендә Qur'аннан бер нәрсә дә булмаган кеше сугыштан калган җимерек йорт кебек дигән. Бүгенге дәрестә без гарәп телендәге та марбута кушымчасы һәм лам алиф лигатурасы турында белербез. Шулай ук аларны дөрес итеп укырга өйрәнербез. Әйдәгез башлыйк. Та марбута сүзгә сүз бәйләнгән та дип тәрҗемә ителә. Ул гарәп телендәге муаннас, ягъни женский род кушымчасын белдерә. Татар телендә хатын-кыз җинесе категориясе юк. Шуңа күрә без аны гарәпчә муаннас дип атарбыз. Муаннас кушымчасы та марбутаның язылышына тукталыйк. Ул сүз азагында гына очрый һәм нәкъ нечкә һә хәрефе кебек языла. Фақат өстендәге ике нокта белән аерыла. Та марбута бәйләнгән та гади та хәрефенең язылыш төре булганга күрә аңа шулай атама бирелә. Гади та хәрефе та мафтух дип атала. Ягъни ачылган та. Шулай итеп, ачылган тәнең ике очын тоташтырсак, бәйләнгән та килеп чыга. Сөйләм агымы вакытында та марбута гади та авазы кебек укыла. Әмма та марбуталы сүздә туктаган очракта ул һә булып яңгыраячак. Икенче төрле әйтсәк, та марбутаны хәрәкә белән укыганда ул та булачак, өстенә сәкин куйсак, һәгә әйләнәчәк. Әйдәгез мисалларга мөрәҗәгать итик. Беренче сүзебезнең әүвәлге хәрефе фә. Өстендә фәтхә хәрәкәсе тора. Икенче хәреф ра. Астында кәсре. Аннан соң хәрәкәсез я хәрефен күрәбез. Димәк, икенче иҗек сузылып укылачак. Фә, ри. Киләсе хәреф фәтхәле дәл. Фә, ри, дә. Һәм соңгысы та марбута. Әгәр без та марбуталы иҗекне хәрәкә белән укысак, түн булачак. Чөнки та марбута өстендә тәнвин тора. Фә, ри, дә, түн. Фәридәтүн. Әгәр дә инде без бу сүзне укыганда туктасак, та марбута өстенә сәкин куела һәм ул һә хәрефе кебек укыла. Фә, ри, дә. Фәридә. Әйдәгез киләсе сүзне укыйк.
Birinchi harf fathali ha. Ikkinchisi kasra bilan kelgan lam. Andan so'ng harakasiz ya. Demak, ikkinchi ijik so'zilib o'qilashaq. Ha li. Dörtinchi harf mim. Üstünde fatha. Ham so'nggisi tanvinli ta marbuta. Aydagiz so'zni to'lisincha o'qiq. Ha li ma tun. Halimatun. Agar da endi biz bu so'zni o'qiganda to'xtasak, ta marbuta üstüne sakin qo'yila. Ham ol ha harfi bo'laroq o'qila. Ha li ma. Halima. Tag'in bir misolni qarab o'tik. Birinchi ijik ja. Ikkinchisi uzun so'ziq ovozli mi. Uchinchi ijik la. Ham so'nggisi shulay uq tanvinli ta marbuta. Ya'ni tun. Ja mi la tun. Jamilatun. Agar endi bu so'zda to'xtab ta marbuta üstüne sakin qo'ysak, so'z jamilah deb yangrayashaq. Jamilah. Hozir hurmatli o'quvchilar, g'arab tilindagi lam alif ligaturasi bilan tanishayıq. İsmindən anlaşılğanca bu belgi yazıda iki harf. Lam bilan alif tutashuvun bildirə. G'arab tilində әлеге iki harfning şol rəvişli tutashuvi məcburi. Ya'ni biz o'qiganda yaisa yazganda lam, ondan so'ng alif harflari bir atlı ushri ekan, alar hech sheksiz lam alif ligaturasin barliqqa keltiruvin ko'rarmiz. Lam alif iki tür yazıga ega. Сөз башында һәм айырымланган язылышы бер төрле. Сез аны экранның уң ягында күрәсез. Сөз уртасында һәм азагында икенче төрле. Бу төр язуда лам алифның үзенә кадәр килгән хәрефләргә тоташу өчен махсус койрыгы бар. Аны сез экранның сул ягында күрәсез. Әйдәгез мисалларга күчик. Сүзнең беренче билгесе biz әле генә сөйләгән лам алиф лигатурасы булуын күрәбез. Монда беренче хәреф лам. Икенчесе алиф. Күргәнсездер, лам астында кәсрә хәрәкәсе бар. Ли. Алиф өстендә фатхалы хамза. Бу ижек айырымланып дип укылачак. Ли Һәм соңгы хәреф нун. Аның өстендә тәшдид белән фатха билгеләре бар. Димәк, нунны икеләтеп укыйбыз. Ли анна. Ли анна. Киләсе мисалга карагыз. Монда лам алиф үзе генә басып тора. Бу билгенең беренче хәрефе лам. Аның фатхасы бар. Икенче хәреф алиф. Ул хәрәкәсез. Озын сузыклар темасыннан хәтерлисездер. Әгәр алиф хәрәкәсез килсә, аңа кадәр фатхалы хәреф торса, алиф озын сузык авазга әверелә. Бу кагыйдә лам алифкә дә карый. Шуңа күрә әлеге очракта ул ла дип сузып укыла. Киләсе мисал. Беренче хәрефебез син, өстендә фатха бар. Аннан соң лам алиф билгесе тора. Искә төшерәбез,
сүз уртасында ул шул рәвешле языла. Ләм өстендә фәтха бар. Әлиф монда хәрәкәсез. Димәк, ул сузып укыла. Сә, лә, һәм соңгы иҗек тәнвинле мим. Сүзне тулысы белән укыйк. Сә, лә, мун. Сәләмун. Һәм дәресебезнең соңгы мисалына игътибар итик. Озын сүз. Иң элек ләм әлиф билгесе тора. Ләм өстендә фәтха, әлиф өстендә фәтхәле хәмзә. Лә, ләм әлифтән соң сәкенле нун хәрефе килгән. Аннан соң даммәле сад. Лә, ән, су. Шуннан соң ра. Аның өстендә фәтхә. Радан соң тәштитле һәм фәтхәле нун. Лә, ән, су, раннә. Азақтан кәф хәрефе тора. Ул да фәтхә белән. Лә, ән, су, раннә, кә. Тагын бер кат укыйбыз. Лә, ән, су, раннәкә. Шулай итеп, хөрмәтле караучыларыбыз, бүген без гарәп телендәге тә марбута кушымчасы һәм ләмәлиф лигатурасы белән таныштык. Аларны сүзләр эчендә дөрес итеп укырга өйрәндек. Яңа кагыйдәләрне онытмас өчен тагын берничә кат үзегез кабатлап чыксагыз һәм инде Коръәннән укып, гамәлдә куллансагыз яхшы. Шуның белән дәресебез тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.